Абдулла Кариф исемдәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрында бу сезонның чираттагы премьерасы «Мио, минем Мио» спектакле гөрләп үтте. Данлыклы әкиятләр авторы швед язучысы Астрид Лингрен иҗат иткән әлеге әсәр татар сәхнәсенә шул кадәр килешкән ки, хәтта режиссер кай вакыт ул миңа татар әкияте булып тоела башлады ди. Балалар өчен куелган спектакльләрдә аерым бер тылсым, нидер кызыклы вакыйгалар бар. Һәм Габдулла Кариев исемендәге яшьләр театрында да «Мио, минем Мио» спектакле нәкъ менә шундыйлардан. «Мио, минем Мио» әсәренең туу тарихы да бик кызыклы. Аның авторы Астрид Лингрен Стокгольм паркында йөргәндә Босс исемле малайны очрата. Һәм аның белән бергә аралашканнан соң язучының башында шушы әкиятне язу фикере туа. Спектакльнең режиссерына килгәндә Екатерина Гороховская «Мио, минем Мио» әкиятен кичкенә чагыннан ук ярата икән, һәм аны сәхнәгә кую аның хыялы була. Әлеге әсәр Габдулла Кариев театры артистларына бик тә килеште. Мин кайвакыт бу әкиятне татарлыкы дип тә уйлый башладым, ди режиссер. Екатерина Гороховская турында бик ишеткәнебез бар иде, чөнки ул балалар театры өлкәсендә иң танылган режиссерларның берсе. Чөнки бүген балалар күбрәк виртуаль дөньяда яши. Менә безнең тылсымга, ничектер элекке әкиятләргә кайтарасы килде балаларны. Актерлар әлбәттә инде бик яратып эшлиләр, бик үзләрен курбан итеп диергә мөмкин. Алар гомумән безнең шундый тырышлар, матурлар гына түгел, тырышлар да, талантлылар да. Без сөйнеп тоя алмыйбыз. Безнең шундый яшьләребез булганга, чөнки инде менә ничәнче премьерага килгән читтән режиссерлар аларга гашык булып кайтып китә. Габдулла Кариев театрының әйдәп баручы артистларының берсе Илнар Низамиев төп рольләрнең берсен уйнаячак. Мин бу спектакльдә инде король образында. Шуңа күрә бик матур, үзенчәлекле куелыш һәм инде яңалык, яңа кан дип әйтик. Петербургдан килгән режиссер команда белән эшләделәр. Үзенчәлекле бик матур спектакль. Әлбәттә. Хаятлысы шунда бара аласың. Мио, минем Мио. Әлбәттә, бүтән серләрен дә ачып бетерәсе килми. Шуны әйтми калмый булмас. «Мио, минем Мио» сүзләре спектакльдә бик еш яңгыраячак. Ул гади генә сүзләр түгел, әфсин сүзләре. Режиссерга килгәндә шул кадәр ошады, шундый рәхәт, җиңел кеше, яның белән эшләүе дә җиңел булды. Шатлыклы хәбәр! Әгәр рөхсәт итсәң, мин бу хатны безнең королебызга илтеп тапшырыр идем. Залда балалар бик күп иде, аларның әти-әниләре дә зур кызыксыну белән килгәннәр. Я очень полюбила Казань здесь. Мин Казанны бик яраттым. Без эшне июль аенда башладык. Килеп киткәндә тренинглар ясыйдык. Образлардан нидер яңа якларны ача алдык. Премьер алдыннан 3 атна иң катлаулысы иде. Мин үземне монда 1 ел яшәгән кебек хис иттем. Шәһәрне яхшылап карарга вакытым булмады. Иң истә калганы мөгаен кар яуганыдыр. Урамнар бер мизгелдә ак юрганга төренде. Мне очень понравилось здесь. Почему я сюда пришел? Потому что здесь клевое название и хочу узнать все больше и новое. Мне понравился этот спектакль, потому что он веселый и жду еще клевых таких же спектаклей. И они еще милые и очень развлекательные или интересные. Әлеге спектакль балаларны да, олыларны да уйландыра. Биредә актуаль темалар күтәрелгән. Премьераны күрми калмагыз. «Мио, минем Мио» спектакле сезне могҗизалар иленә алып керәчәк.